Сәлем, бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Без бүген соңгы көннәрнең иң актуаль темасы, соңгы көннәрнең генә дә түгел инде, бу соңгы елның иң актуаль темасы коронавирус турында сөйләшәбез. Әлбәттә, куйдырды. Әлбәттә, көн сайын бу хакта ишетәсе дә килми. Ләкин тирә-ягыбызда авыручылар бар, гаиләләребездә авырыйлар, бик авырып ятучылар бар. Кайбер чакта менә температура күтәрелә башласа да, нишләргә икән, кая барырга икән дип уйлыйсың. Бүген без шул сорауларга җавап эзләргә тырышабыз. Минем бүгенге кунакларым коронавирусны йоктырып, инде терелүгә таба баралар. Аларның берсе Чулпан Хәмидова, тәрҗемәче, кулъязмалар белгече. Хәерле көн, Чулпан. Исәнмесез? Һәм тагын бер кунагым актриса ТНВ, Яңа гасыр телеканалында бренд-менеджер булып эшләүче Венера Баһаутдинова. Хәерле көн, Венера. Хәерле көннәр, исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Бу нәкъ менә сезгә туры килә торган сораудыр бүгенгесе көндә. Венера, сез кичәгенә генә хастаханәдән чыктыгыз. Ничек менә бүгенге хәлегез хәзер? Хәлләремне сораганыгыз өчен рәхмәт. Аллага шөкер дип әйтәм, зарланмыйм, Аллага шөкер. Ни өчен зарланмыйм? Чөнки мин үземне каты авыручылар рәтенә кертмим. Мин бу шир белән каты итеп, теге бик нык хәлсезләнеп, алай итеп, теге үлеп китеп авырдым дип әйтә алмыйм. Ни өчен мин хастаханәгә эләктем? Мин инде менә 2 атна буе температура төшмәгәнгә күрә, үзем дөресен әйтәм, яшермичә танышларым аша больницага эләктем. Бу минем бар тик үземнең теге, ничек дип әйтим, үземнең куркуымна басыр өчен микән инде, тагын бер кат теге дәлилләр өчен нәрсәдер, теге бик каты авырмыйм микән дип куркканнан соң, температура торгач куркыта бит инде. Шуңа күрә генә мин больницага эләктем. Нәрсә өчен үземне бик нык авыручылар рәтенә кермим дип әйтәм, чөнки минем белән бер палатада яткан ханымнар 60-ның теге ягында иде алар, берсе 50-56 яшьләрендә. Менә алар чыннан да бик нык авыручылар рәтендә. Менә аларны күрдем дә мин, Аллаһ Тәгаләгә әйтәм, рәхмәт, мин әле бик җиңел генә авырып алдым икән дип әйттем, уйладым менә шул. Сез ковид икәнен каян белдегез? Аны башта ук тест ясаттыгызмы? Гомумән менә тестка бару юлыгыз һәм ковид икәнен аңлау, белү юлыгыз ничек булды? Дөресен генә әйткәндә, бүгенге көнгә кадәр миңа ковид булды синдә дигән сүз әйткән кеше юк. Мин 3 тапкыр тест ясаттым, 3-се дә отрицательный килделәр. Каян сиздем? Моннан башлыйм димәм. Без Төркиягә ял итәргә бардык гаиләбез белән. Төркиядә барысы да әйбәт булды. Мин Төркиядә ияртеп кайтканмындыр дип уйламыйм аны, чөнки без менә Төркиядән кайттык та, шул көннек тест бирдек инде. Тест бирдек, безнең отрицательный күрсәтте барыбызның да, иремнең дә, баламның да, минем дә. Аннан соң инде шуннан соң кайтканнан соң 5нче көннәрдә инде мин эшкә чыктым бит инде, барысы да әйбәт, температура юк. 5нче көннәрдә мин үземнең температура барлыгымны аңладым. Әле аны да бәлки ул алдамлык та булгандыр дип әйтә алмыйм, чөнки безнең эшкә кергәндә, телевизионга кергәндә дә көн дәвамында һәрбер ишектән кергән чыккан сайын дигән кебек температураны тикшереп торалар. 36.6 торды минем температурам. Менә нарсын шул җомга көнне иде ул, кич белән мин температура икәнен аңладым, Температураларны үчен куеп карасам, 38.5 температура. Нәрсә икән инде бу дип, куркыта башлады инде. Бәлки мин аны теге моңа кадәр узган елларны булса игътибар итмәс идем дә, теге без бит инде гадәттә кешеләр бит инде барыбыз да авырыйбыз. Бу елны инде теге дөньясы шулай заман булгач, теге бүтән дөньясы белән килгән чир булгач, мин дә шикләндем, курктым. Шуннан соң мин 2нче көнне чакырттым иртә белән участковый врачны инде өйгә. Ул карады, тикшерде, сезнең ди тамагыгыз кызарган ди, тамагыгыз авырта ди, шул температура бирәдер ди, фрингит дип диагноз куеп чыгып китте ул миңа. Бернинди антибиотик тә билгеләмәде, бер нәрсә дә, просто противовируслар һәм тамак авыртканнан шул дарулар язды да, шулай итеп чыгып китте. Инде барысы да әйбәт булгач, мәйтәм ярар, врач карады бит инде әйбәт, үкәндә тыңлап карады, бер нәрсә дә юк, сезнең барысы да чиста диде. Шуннан соң
bir 3 gün meni şulay температура белән әле йөрдем. Бернинди антибиотик та эчмичә, бер нәрсә эшләмичәме. Барыбер эч пошырам. Фәни җиһанчыга шалтыраттым. Әйтәм, без аның белән сөйләшеп торабыз, аралашып торабыз инде, хәлләр сорашып. Әйтәм, Фәнис, мин чөтә температурам бар. Син авырып алдың бит, әйтәм, ничек итеп башланды ул синең дип. Шулай итеп без аның белән сөйләштек тә, ул әйтә, бар әле ди, тест ясат әле ди. Әйтәм, мин тест ясаттым, минем отрицательный килде. Алайса бер кытта ясат ди, врачлардан көтеп утырмады. Менә мин киңәш итеп әйтер идем, әгәр дә сезнең симптомнарыгыз температура булса, бер үк врачтан нәрсәләр көтеп ятмагыз, үзегезне кулга алып, үзегез йөрергә кирәк, үзегезгә барырга кирәк, барысын да үзегезгә эшләргә кирәк. Мин шулай итеп компьютерный томография ясаттым. Анда минем 5% поражение күрсәтте. 5%. Ничек сез компьютер томографиясына бара алдыгыз? Чөнки әйтәләр бит инде ширатлар, ниләр дип. Яшерен батырым түгел инде. Бу хәзер тормышы шундай, аның теге танышлар, дуслар заманасы бит инде. Мин дә ишеткәнем булды, томографияга әлегә булмай, шират дип, кыйммәт дип, шират дип. Ну, минем Аллага шөкер дусларым ярдәм иттеләр. Мин шалтыратуга шул көнне берничә сәгатьтән алар шул компьютер томография ясатырган урында каршы алып, шунда ук нәтиҗәсен дә әйттеләр инде. Шул 5% әс түгел әле ул дип, мин әле шатланып йөргән идем. Теге битер ала бирсә, барысы да әйбәт булыр дип. Ну, әлбәттә инде мин тыныч күңел белән яшәп булмый инде, үз-үзен хөрмәт иткән кеше, теге барыбер 5% булса да, ул бит инде поражение дигән сүз. Һәм нәрсәне мин үзем өчен ачтым. Ул бит әле авырмагач, белмисең дә, аңламыйсың да. Мин теге тоже аңламыйча йөрдем. Менә шул компьютерный томографияда языла икән вирусная пневмония дип. Әгәр дә вирусная пневмония дигән диагноз куйсалар, димәк инде бу гади пневмония, суык тидергән пневмония түгел, именно менә шул коронавирусның сәбәбе икән инде. Һәм анда цикловидный нәрсәкәй дип языла инде. Шундый сүз булырга тиеш. Әгәр дә шул булса инде, бу 100% коронавирус дип әйтәләр инде. Аннар инде мин шул үземнең әлбәттә участковый врачка кабат бармадым, чөнки ул миңа инде диагнозын куйган иде. Тагын мин үземнең таныш врачыма мөрәҗәгать иттем һәм менә шуннан башланды инде антибиотиклар һәм лечение. Шулпан, сезнеке ничек башланды? Сезнең тарихыгыз? Безнең шуларак башланды. Баштан ирем авырып китте. Ул инде качан булган икән әйтәм. 3 октябрь тирәсе яллар башлана. Ялларның шул шимбә көнне кичем икән үзен начар хис итә башлады. Без баштан ниндидер авыр нәрсә дип уйлап та тормадык. Шул орвидр дип уйладык инде. Үзен начар хис итә. Башы авырта башлады. Температурасы күтәрелде. Шулай шимбә авырды, якшәмбе авырды. Инде дүшәмбе көн гадәттә бит шул 2-3 көн ятасың да, ярсын тәртипкә килә башлыйсың. Бирәк тә шул постельный режим, су күп эчәсең, анарсын хәл керә башлый. Ә монда начаррак та начаррак. Әлбәттә менә шул дүшәмбе көнне уже без бераз курка башладык. Чакырттык табибны. Безнең әле әзне катлаулы ситуация ни өчен без ирем университетта эшли, КФУда инде. Һәм ул университет хезмәткәре буларак, һәм аның хатыны буларак инде без университет поликлиникасына беркетелгән. Университет поликлиникасы табибларны өйгә җибәрми үзе. Яши торган адрес буенча булган поликлиника информацияны биреп, шуннан табибны җибәрәләр. Шуңа күрә менә без дүшәмбе көнне мөрәҗәгать итсәк тә, безгә дежурный врач, табиб среда көненә килә алды. Шул килде дә, тыңлады инде үпкәләрне, безгә бик яхшы табиб эләкте. Ул вакытта чөнки сатурация яхшы иде, 99% иде. Һәм ул әйтә, менә үпкәләрне тыңладым, ике яктан да тигән ди, шуңа күрә менә сатурацияны әзрәк язам ди. Ул вакытта температурасы да инде төшкән инде, менә температурагыз хәзер юк, әмма бар иде 38-дә 5 дип язам ди. Кеше хәленә керә торган кеше эләкте безгә. Шулай язып, безгә шул юллама бирде КТга һәм анализга, ПЦРга инде шул мазокка. Шуны алдык, икенче көнне киттек РКБга. Без яши торган район буенча шунда барга тиешбез. Менә бер көндә ясап бирделәр шул ПЦРны. Положительный булды. Сездә ковид дигән кәгазь дә кулда бар. Катыда итләр 25%-тан азрак, шуңа күрә сезне больницага яткырыйбыз. Менә өйгә кайтыгыз, өйдә дәваланачаксыз дип инде.
тагын кабат табиб килмәде, ул аңынчы да биргән, менә әгәр дә сездә ковид булса, менә сезгә рецепт, шушы гади грипп интерферон, гидрохлорохин һәм азитромицин дигән антибиотик. Но ул әйтә, менә беренчесен, икенчесен әле куллансагыз була, ди, соңгысы даруда антибиотик ди. Үпкәләр авырганда дарудагы антибиотикны, таблеткадагы антибиотикны куллану дөрес тә түгел, зыянлы да ди. Шуңа күрә мин сезгә кулланмаска киңәш итәм, чөнки ул тамырларга укол белән ясалырга тиеш ди. Шундай кызык табиб эләкте безгә инде. Менә шулай без башка үзебезнең таныш табиблар белән киңәшләшеп, менә ул инде нинди протокол бирде, зур гына протокол, анда теге су эчүләр, күп итеп кенә витаминнар, противовирусный препаратлар, антибиотиклар эчмәде инде. Менә бер атна дигәндә ул уже хәленә килә башлады. Әмма теге сулавы начаррак, суларга авыррак, хәл әлбәттә юк. Менә бер атна дигәндә мин авырый башладым. Мин дә табибны чакырдым, шул табиб эләкте. Монда инде без карантинда бит инде. Әле менә беләсез нәрсә, аңлашылмый. Менә безнең уже кәгазьдә язылган, әйме? Безнең ковид диелгән, әйме? Мин интернетлардан ниләрдән беләм тәртибен. Ковид булгач, димәк, кимендә 2 атна карантин бит инде. Аннан әле мин уйлап торам, менә без карантиннан чыкмаска тиеш, аны кем тикшерә? Безгә гомумән беркем дә әйтмәде, менә сез карантинда утырырга тиеш дип. Башладым мин, теге шалтырата башладым. Минздравның горячий линиясенә шалтыраттым. Нәрсә эшләргә безгә хәзер дип сорадым инде. Булар әйтер, сез төгәлрәк беләсегез килсә, менә Роспотребнадзорга шалтыратыгыз диләр. Шалтыраттым. Белешә башладым, булар әйтәләр, әйе, менә әгәр дә сезнең шундый анализыгыз бар икән, димәк, бөтен гаилә белән өйдә утырасыз, ягъни бөтен контактный кешеләр инде. Бала мәктәптә, садикка йөри икән, димәк, анда хәбәр итәсез, һәм өйдә утырасыз, һәм 10 көннән соң, һәм 12 көннән соң тагын шушы кабат ПЦРны биргәсегә кешеләр килә, алырга дигән кешеләр килә. 2 тапкыр ковид отрицательный булса, шунда карантиныгыз бетә диделәр. Ярардым. Әмәйтем, безгә бренди кәгазьдә язалармысың, бренди постановление диләр инде аны. Без өйдә карантинда утырырга тиеш. Әйе, әлбәттә, көтегез, өйгезгә алып киләчәкләр дип. Менә ничә без инде 3нче атна китте, бернинди кәгазь китерүчеләр дә юк. Безнең поликлиникада хәбәр иттем. Монда тагын шундай хата булды инде, мин тагын университет клиникасына шалтыраттым, теге үзем дә авырый башлагач. Монда рекорд булды, 3 көннән түгел, 5 көннән килделәр. Минем яныма инде табиб. Мин дә үземне кешечә хис итә башладым, чөнки менә беренче 2-3 көн нык авыр булды, чөнки хәл юк, ансы бер хәл. Баш нык каты авырта, чәчләр дә арткан шикелле, чынлап та. Янарсың, минут сайын башыңа кемдер суккан шикелле, чынлап та нык начар хәл булды. Әмма нәрсәсе кызык, минем температура булмады, әзгәнә дә булмады. Кирсенчә 35ләр тирәсендә иде. Шушы ук табып килде, шушы ук рецептны бирде, һәм шушы ук сүзләр әйтте, бер файдасы да юк. Шуңа күрә мин теге табиб ничек әйтте, шулай дәвалауны дәвам иттем. 5 көн табып килми торды. Әйе. Менә безнең ул күбрәк шундый индивидуаль хәл белән бәйле. Без бер поликлиникага мөрәҗәгать итәбез, алар икенче поликлиникадан безгә җибәрәләр. Һәм менә бу информацияны алар вакытында, көнендә бирә белмиләр. Чөнки мин инде 3 көндә килмәгәч табиб, үзегез шалтыратып карагыз әле диделәр, теге менә сезнең адресыгыз буенча булган поликлиника дип. Шунда гына шалтыраткач кына булай әйтәләр. Чынлапмы, юк, безгә беркем дә бернәрсә әйтмәделәр. Яралайса, җибәрәбез диделәр. Анда да 2 көннән генә килделәр алар. Ашыгыч ярдәмгә шылтыратмадыгызмы? Әлбәттә, без уйлаган инде, чынлап та үзеңне нык начар хис итсәң, ниндидер куркыныч ситуация булса, әлбәттә без шалтыратырык. Әмма мәсәлән, минем очракта, минем хәтта температура да булмады. Менә шул нык каты баш авырту, аннан соң 3нче көндә тәмне тоймый башладым, исләрне сизми башладым. Ул шу хәтле рәхәтсез хәл икән, беркемгә дә теләмәсем. Булай да аппетит юк. Инде ничәндә 3-4 көн ашамаган, ә монда ис сизмәгәч, аппетит ул
беренче тудырып та булмый. Инде әллә нинди без һәр бит карантин булгач инде урамга чыкмыйбыз. Теге бөтен ризыкларны чакыртабыз. Шөпне инде шөплеккә 4 көн үткәч кенә инде бездән башка беркем дә ыргытмас дип төнге 11-дә 12-дә ыргыттык. Ирем ыргытты инде. Теге кешеләкмәсен каршыга дип. Менә шунда без теге әллә ни тәмле әйберләр заказ бирдек. Теге сушилар фәләннәр, гел гомердә бик рәхәтләнеп ашый торган әйберләрне. Бер-бергә дә аппетит уянмады, берсен дә ашап булмады. Шундый рәхәт түгел. Венера, сезнең гаиләгез ничек булды? Авырмадылармы? Балагызга юкмадымы, ирегезгә? Юк, Аллага шөкер, бернинди дә андый әйбер булмады. Баланы без шул Төркиядән кайту белән икенче көнне үк авылга алып кайтып куйган идек, чөнки безнең эшләребез бар иде. Һәм менә шул авылга кайту аның әйбәт тә булгандыр әле, чөнки менә шунда кайтып ул юкмагандыр аңа. Аллага шөкер. Иремнең беләсез ничек булды? Аның температурасы булды, аның хәлсезлек булды һәм исне тәмне бөтенләй үк түгел, менә әзрәк вакыты белән сизмәү дигән әйберләр булды аның. Но без аңа да КТ ясаттык, аның юк иде, бернәрсә дә үпкәсенә китмәгән иде. Температурасы торды, но ул үзен әйбәт хис итте. Температурасы 37 торды аның, менә начар булмады аның хәле, Аллага шөкер. Хотя без икәү гел бер фатирда, икәү бергә, ул инде миндә поражение булгач 2 атна шулай бер кайда чыкмады, карантинда торды ул үз теләге белән. Миндә бернинди дә тәм сизмәү, ис сизмәү дигән әйбер булмады. Минем аппетитымда булды, теге ашамлыктан да мин теге нәрсәдән генә мин курыктым. Мин курыктым гел 38 температура торгач. 38 температура 2 атна торды минем. 2 атна 38 температура тору бит инде әйбәт әйбер дигән сүз түгел. Менә шуннан куркып мин, теге бөтенләй дә авырмаган кеше кебек түгел иде миндә. Мин теге уйларым бөтенләй алышынып кайтты минем менә больницадан күреп кайтканнан соң. Азатлык радиосы, татарча подкаст. Менә хастахананы сөйләгез әле, Венера. Ничек анда кеше күпме? Табиблар үзләре ничек хис итә? Алар менә гел шундый костюмнарда йөриләр, әйме? Аларга да авыр бит инде, беләбез, менә без барыбер табибларны без ачуланасы килә инде кайчак, әйме? Ләкин бу очракта аларга да авыр, җиңел түгел. Иртәнге сәгать 8-дә менә мин шул әйтәм бит, туганым инде ул минем скорыйда эшли, ул менә аның ашагына скорый килде. Башкача килмәс идедер дип уйлыйм, чөнки хәзер менә әйтәләр, ситуация обостряется дип. Сәгать 9-да менә ул уже килеп җитеп, безне алып китте. Сәгать 10-нан алып, көндезге 3-кә кадәр без утырдык скорый машинасында эштә. Ничә сәгать буе утырдык, чөнки бик күп килүчеләр талон белән генә кабул итәләр. Менә чират аласың талонга. Без 12-нче булып килдек. Безгә кадәр никадәр кеше менә күз алдыгызга китерәсез, менә сәгать 10-нан алып 3-кә кадәр без машинада утырдык, кирә алмыйча. Яра минем хәлем әле әйбәт име, 40 температура белән килүчеләр бар, кислород җитмәүчеләр бар. Менә алар ничек түзә икән? Шакката мин. Шуннан соң эләктек, кирдек инде кабул итү бүлмәсенә дип әйтик инде. Онда да әле бездән алдылар тест, алдылар инде менә шул һәм эшләделәр КТ. Менә шунда инде мин күрдем, теге 5%-тан әйләнгән 25%-ка. Шул арада, хотя мин антибиотикларында эчтемәйме, врач язып биргән bütün рекомендацияларны үтәдем, барысында 2 төрле антибиотик эчтем, мин азитромицин, таваник дигән, аннары противовируслар эчтем, барысында эчтек инде, витамин D, витамин С-ларны инде, АЦЦ-лар барысында. Моңа карамастан, барыбер менә 5%-тан 25%-ка күтәрелгән. Менә димәк, динамика юк, бернинди алга китеш юк, киресенчә начарланган гына ди. Шуңа күрә мин аны сутаганда кыннаграк борчыла башладым. 25 бит инде ул уже эс түгел бит инде. Шуннан соң инде шул КТның анализын көтеп утырдык әле без 3 сәгатьләргә якын. Гомумән алганда больницага соласы түгелләр иде. Шунда анда яшь кызлар, аларны үзендә жәллим инде. Яшь кызлар барысы да медсестралар. Мин үзем сорадым. Мәйтәм, кызлар, мин барысын да аңлыйм, сезнең монда
авыр хәлдәге кешеләрдә барлыгын күп икәнен аңлыйм. Ну 2.38-дән дә күтәрелде. Алай тору ул нормаль күренешме соң? Менә шуны әйтегез әле миңа дим. Юк, әйбәт нормаль күренеш түгел диләр. Үзләре әйтеп торалар. Тем более 25% поражение арткан. Шуңа күрә мине салдылар больницага. Саласылар да түгелләр иде. 2 кат уйладылар бугай дип уйладым инде мин моны. Онда килеп больницага кичке 7-дә генә эләктем мин палатага. Палатагызда кеше күпме? Менә күпме коридорда яталармы, ниләрдә яталармы? Хастахана дигәч, без бит инде күз алдына китерәбез. Палаталар, коридор, узын коридорны име, ә монда алай түгел. Мин эләктем яңа инфекционный больницага, яңасына. Анда бөтенләй икенче төрле. Ул больницага да ошамаган. Ул беләсезме, анда шундый бокслар. Кичкенә бүлмәләр дип әйтим инде. Аның коридоры да юк. Анда тәрәз ашагына аралашу, врачлар керә инде. Әмма мәсәлән ашарга китергәндә дә анда шундый кичкенә генә сейф кебек шундый әйбергә куялар, ашамлыгыңны шуннан гына ачып аласы. Контакт юк анда бернинди дә. Bütün врачлар да, bütün медсестралар барысы да шундый костюмнардан йөриләр. Аларның бер җирләре дә ачык түгел. Алар көннәр буе мискеннәрем шундый костюмнарда йөриләр. Палатада мин кергәндә 4 идек. 4 кеше идек. Берсе бер апай бик авыр хәлдә иде. Аның кислород килүе җитүе 80% кына иде. Бу бик аз. Аны инде ул безгә кадәр бер атна яткан булган. Ул менә беләсезме нәрсәсе куркыныч. Ул апай, ул үзе йөри алмый. Хәле юк бөтенләй. Тотынып та менә көчкә без инде аңа бик ярдәм иттек. Туалетка кадәр дә бара алмый. Ул үзе тотып ашый алмый, үзе сулый алмый, кислород аша сулады инде ул әйме. Бик авыр анда менә атмосфера авыр. Гел менә кислород кына сулап торалар, шул циркуляцияга карыйлар инде, теге кан кислород җитүе күпме икәнлегенә карап, билгелиләр кислород кирәкме юкмы икәнлеген. Миңа кислород билгеләмәделәр минем, чөнки 98 иде менә. Минем әйбәт булган кислород килүе. Ә менә врачларның эшләре бик авыр, бик авыр. Бик карыйлар, чөнки менә төнлә дә керәләр, атлаган саен ничә сәгатькә бер тапкыр температураларны үлчәп торалар, давлениеларны үлчиләр, менә шул кислород җитү-җитмәвен карап кына торалар, системалар ясыйлар, уколлар казыйлар. Менә карыйлар бик каты врачларны. Мин көннәр анда әйтәләр, врачлар карамый икән дигән сүзләрдә ишетергәләде. Мин үзем больницага эләккәнчегә кадәр мин килешмим бу әйбер белән. Бик карыйлар. Менә бигрәк тә авыр хәлдәгеләрне бик карыйлар менә. Андай сүз әйтергә дә куркыныч. Алар шул хәтлек авырулар янында эшлиләр бит. Аларның да гаиләләре бар. Алар да өйләренә кайталар сменадан соң. Аларның да балалары бардыр. Олы яшьтәге әтиәниләре бардыр. Бик риск астында эшлиләр. Ул көнне буе шундый костюмнар асып йөриләр алар. Мин яткан көннәрдә мин узак ятмадым, 5 көннән көн яттым. Бер олы яшьтәге абый китеп барды, палатада ук яткан җирдән. Бик күп кешеләр китәләр менә шу авырудан. Бик куркыныч авыру бу. Әле бүгенге көнгә кадәр ышанмаучылар бар бу авыруга. Баралар. Ондай кешеләрне мен аңламыйм. Алла сакласын, авырган язмасын аларга. Нәрсә икәнен белергә күрсәтмәсен Аллаһ Тәгалә. Бик авыр. Әле бу ничек морально да авыр әле ул. Беләсезме, әле бит әле больницадан кемнәр больницага эләкте. Кемнәр больницага эләкмәде. Барыбер шул авыруны авырып алганнан соң да әйтәләр менә кемнәр авырганнар, алар әле 2-3 ай узса да һаман кеше хәленә дәтенә кереп бетә алмыйбыз диләр. Адышка дигән әйбер һава җитмәү, теге хәлсезлек, җиткерү менә миндә әзгенә һаман да калды әле барыбер. Барыбер ул бар менә. Әле кем белгән анда үпкәдә нәрсә булачагын, анда 25% поражениедан соң әле ул тагын нәрсә булачак. Менә Венера, сез башладыгыз бу теманы, ышанмаучылар дип. Сез инде үзегез дә менә бу артистлар тормышын беләсез, әйме Инстаграмны да алып барасыз, аны карыйсыз. Соңгы вакытларда ширлек килеш дип әйтимме, температуралары булган килеш эшләп йөрүче артистлар булды. Белмим, алар ышанмаудан микән яки башка сәбәпләр микән? Менә шундый кешеләргә сезнең әйтер сүзләрегез бармы? Без менә бу Айнур Фатихов фаҗигасында беләбез, әйме? Соңгы атнада менә бер артистканың шулай ук температуралы килеш Мәскәүдә чыгыш ясап һәм шул хакта хәтта Инстаграм битенә дә куюын күрдек. Менә бу нәрсә бу? Бу теге җавапсызлыкмы яки бөтенләй уйламаумы ул? Чыннан да авырып караганчыга кадәр
кеше аңламый ул. Аңламый. Бу мәгънәсезлек дип әйтермен мин. Ничек инде син температуралы килеш иң беренче кеше турында уйламасаң да үзең турында уйларга кирәк. Ул бит инде кеше үзеңнең гомереңне куркыныч астына кую. Әзмерисең мисаллар, менә бик күп бит кешеләр менә шуның хәтлек салкын карыйлар, иң беренче чиратта үзләре турында, кеше турында уйламаслар, үзләре турында уйласыннар иде бераз гына андый кешеләр. Ничек инде бу булай гына аерви гына дип, гади аерви гына дип йөрүчеләр бар. Шулай гына булсын, әлбәттә, шулай гына булып уза торган булсын, әйме, беренчедән. Икенчедән, алар шушы гримеркага керәләр, никадәр кеше белән аралашалар. Ничә кешене алар шунда бит меңләгән, йөзләгән кешене заражать итәләр бит алар. Ничек шуның хәтлек җавапсыз булырга кирәк? Мин менә үземнең поражение икәнен белү белән мин бер кая аягымда атлап чыкмадым. Әле сезнең тест позитив та булмады, әйме? Әле позитив та күрсәтмәде. Кагазыгыз да юк. Әле дә юк. Менә миңа больницадан бирделәр, язу биреп чыгардылар. На коронавирус COVID-2019 исследование дигән не обнаружено дип язылган. Миннән чыннан да 3 тапкыр тест алдылар, алуын 3 тапкыр өчесе дә отрицательный күрсәтте минем. Бәлки ул инде күптән авыранга күрә, инде мин биткәндер инде ул сәт чыгып та киткәндер. Кая китәдер ул вирус, мин аны әйтә алмыйм. Ну, врач әйтте инде, сезнең 3 тапкыр тестыгызда отрицательный күрсәтте, сез инде обществога уже зыян китермисез. Дип әйтте инде, тынычландым. Әле шулай да беләсез, менә шундай бер калды. Менә мин больницадан чыккачтан үземне нидер преступница иттереп хис итәм. Мин кибеткә әлдә керә алмыйм. Мин кеше өчен куркам. Мин Алла сакласын, миндә бер нәрсә булып, калган булып, кешегә яра күрмәсен дип мин кибеткә дә кермим, иремне кертеп җибәрәм, әйтәм, пожалуйста, мин чыкмыйм да, машинадан да чыкмыйм хәтта. Хәзергә кадәр менә урамнан барганда да мин үземне нидер мөгезле кеше кебек хис итә башладым. Чынлап менә шундый курку хисе ниндидер нәрсәдер инде ул, аңлата алмыйм. Шулпан, сезнең арада бармы шундый ковид диссидентлар? Арада түгел, танышлар булсын, арада түгел. Безнең киресенчә, менә ирем авырый башлады бит инде. Аның белән бергә аның атна сайын диярлек күрсәтергән танышлары да авырый башлады. Әле кызык булды ул. Чөнки менә безнең гаилә һәм тагын 3 гаилә авырып китте. Безнең арабыз 1-2 көндер. Бер гаилә, аларның 3 балалары үзләрен шулай яхшы хис итә, менә ирле хатынлы нык каты авырдылар алар. Әле нәрсәсе кызык булды. Аңынчалар анализ биргәннәр, шулай ковид положительный булды. Бүген шалтыратканнар әйтәләр, ялгыш язганбыз икән, сезнең положительный түгел, сезнең ОРВИ гына бу диләр. Сездә ковид түгел. Әйбер булды танышларым арасында. Ул чынлап та бик сәер ул. Безнең танышлар арасында менә хәзер мин булай гына инде авырганнар арасында 7 гаилә беләм. Менә хәзер безнең белән бергә авыручылар ул 5 гаилә. 5 гаилә ул 13 кеше. Балалар анда 1-2 бала да авырый. Әле безнең күршеләр дә авырый. Шуңа күрә мин уже диссидентларны очратсам да нык каты гаҗәпләнерим. Аннарсы ул бит чынлап та, ул бит бернинди ОРВИ да түгел. Ул бит менә минем грипп белән дә авырганы бар, әйме. Мин грипп белән дә авырганда да 2 тәүлек теге нык каты температуралап, тирләп нитеп, 3нче көндә уже кешечә үземне хис итә идем. Менә 2 тапкыр авырдым, әмма бу елы бер нәрсәсе дә ошамаган. Хәлсезлекне әйтсәң, ул баш авыртуны әйтсәң, ул нык сәер. Әле бу хәлдә мине башка бер гаҗәпләндерде нык. Менә миңа бит инде табиб миңа да каты белән ПЦРга юллама бирде. ПЦРны яра әйтә, бөтен гаиләгезгә өйгә чакыртам ди. Чынлап та киттеләр, өйдә бирдек анализны. Катыга, өйдә генә ясата булмый инде, барыгыз, барып килегез. Маска гына кигез дә барып килегез ди. Мен әйтәм, ничек инде мин бит карантинда булырга тиеш, ничек мен барып киләм? Бөтен кеше шулай йөри ди. Ягъни уже инде ковиды билгеле кеше, алар катыга юлламаны бирәләр дә, алар бөтен кеше шулай йөри ди. Аннан соң менә хәзер мин гомеремдә беренче тапкыр больничный алдым. Гомердә алганым юк иде. Менә кичә генә белдем, ул госуслугида бар икән аның лист нетрудоспособности. Аңынча белми идем. Шуңа күрә минем эштән сорыйлар бит инде, номеры кирәк. Иремнең анда җиңел булды, табиб үзе шалтыратып әйтте номерын. Чөнки аны дистанционно анда поликлиникада ачалар, кулыңа бер дә бирмиләр.
Монда поликлиникага шалтыратам, әйтәм, миңа номер кирәк иде. Булар әйтәләр, без табибларны чакыртырабыз, безнең бернинди информация юк, регистратурага барып сорагыз ди. Әйтәм, мин карантинда, безнең гаилә карантинда, без сорый алмыйбыз ди. Әйтәм, булар әйтә, нишлим инде ди. Әкрен генә килеп карагыз ди. Ярар. Аннан соң хәзер кабат ясадык бит инде ПЦРны. Нәтиҗәләрен белер өчен булар миңа кабат әйтәләр. Сез шул ук маскагызны кигез дә, анда эшкә керәс түгел дә, анда читтән генә бер ишектән генә кирип, шуннан белешәсез ди. Әйтәм, ничек инде, может берәкне сорап буладыр, танышларны, юк, анда паспорт белән килергә кирәк диләр. То есть мин үз паспортым белән карантинда булган килеш, барып сорарга тиеш результатларны. Әйтәм, ничек шулай система эшли микән? Гаҗәеп бит инде. Арсың бер танышым, ул да шулай сөйли, аңа тоже шулай карантинда килеш, больницага барып, кабат анализ бирергә. Кеше җибәрерлек мөмкинлегебез юк, үзегез килегез дә анализ бирегез дигәннәр. Үз машина белән килсәм ярыймы ди? Юк, сезгә үзегезгә килергә ярамый, скорыйны чакырыгыз диләр. Чөнки сез карантинда фәлән, дөрес кебек инде. Бу скорыйны чакырткан, булар инде скорыйдагылар әлбәттә ырышалар, юкка барга чакыртасыз дип. Буны илткәннәр, бу анализын биргәннәр, кире дә скорый алып кайтамы ди. Булар әйтә, юк инде, үзегез кайтасыз. Ничек телис шулай кайтасыз. Бу әйтә инде, мәсәлән, үз шәхси машина белән килгән булсам, мин беркемгә дә бернинди зыян китермәсем. Хәзер мин кайтканда я автобуста кайтырга тиеш, я таксида. Тиңдә дә монда да кешегә зыян китергә мөмкин. Мин карантинда, минем ковид положительный ди. Нәрсә эшлибез? Бит тәртип шундый. Ягъни аның системасы бик сәер кырылган. Юлчылап та ул табиблар да нәрсә эшләргә икән белмиләр. Алар үзләре дә белеп бетерми. Аннан соң хәтле мөмкинлекләр дә әлбәттә юк инде. Менә безгә килгән табиб та әйтәм, кичке ничә сәгать 4 иде. Менә мин бүген уже 60 кешедә булдым ди. Әле тагын күпме кеше бар ди. То есть көненә 60 кеше ничек ул мөмкин түгел бит инде бер кешегә. Ул әйтә, менә иртәнге 7дән башлыйм ди, и кайчан бетерәсемне белмим ди. Ул костюмдамысың, ничек киенгән? Белмим, менә ул бит инде югарга мөмкин аның үзенә дә. Гади юка гына маска, шул медицинский, респиратор да түгел, там берничә маска да түгел, әйме. Анда одноразовый штаннары, одноразовый халатлары бар, әйме, но битендә гади маска. Әй перчатка да инде. Ясканы күрсәтәйдиләр бит инде шундый нилем. Теге защитный костюмнар, теге Путинныкы шикелле, андай бер гомумән юк. Кызык момент, катыга килгән җирдә, әйме, менә РКБда әле андай чиратлар юк иде. Безнең танышлар бар да бит инде шул инфекционкага. Анда тоже күбесе инде ковид положительныйлар. Просто катыны ясаталар. Андагы чират, менә безнең танышыбыз беренче көнне 2,5 сәгать утырган. Хәле беткән инде, үзен нык начар хистә инде, түзә алмыйча киткән. Икенче көнне инде иртәрәк барганмы соң ул, анда инде ул көнне уже бирә алган, катынны ясаткан, анализын да бирә алган. Менә анда кеше бер кечкенә генә бүлмәдә, анда 3 метрга 3 метр, бер 30лап кеше шыплап тулган ди. Урамда салкын бит инде хәзер, анда бастырып та булмый. Менә яз көне ничек теге видеокадрлар бар бит, урамда ширәмдә йоклый торган, ятып тора торган кешеләр. Менә хәзер дә шул ук хәл кебек. Куркынычрак булмаса. Аннан соң менә шу система белән бар бит, безгә беркем дә әйтмәде карантинда утырырга. Без үз теләгебез белән теге үзен җаваплы кешеләр итеп хис итеп, үзебез шулай утырдык. Кемдер димәк, аларга да әйтмиләр бит. Менә безнең күрше әйтә, без авырыйбыз ди. Арсаң аларның гаиләләрендә анда кайнанасы, апасы, тагын кемдер авырый. Менә шушы анда 4 гаиләдән аңа гына алып килгәннәр шушы постановлениены, теге сез өйдә утырырга тиеш дигән. Әле анысы да кызык. Алар гаиләдә 3 кеше, шул ирле хатынлы һәм бер бала. Балага алып килгәннәр, әнисенә алып килгәннәр, ире эшкә йөри. Бер нәрсә алып килмәгәннәр, без әле белмәс тә идек, чөнки күршеләргә шалтыраткан бер дару кирәк чыкты, әйтәм, киреп ала алмасмы? Әйтәм, мин үзем дә карантинда ди. Менә хәзер ирем алып килә ди. Әйтәм, ничек сез өйдә түгелме ди? Юк, безгә берәр дә әйтмәделәр, вот ирем эшли. Ул как үзен яхшы хис итә. 2 бүлмәле фатир. Алар күп инде изоляция өчен нинди мөмкинлек юк бит инде. Ягъни инде 1 елга якын бу шир безнең белән һәм барыбер ниндидер кагыйдәләр, ниндидер тәртип формалашмаган һәм ул сакланмый. Кем кая тарта, кем ничек булдыра ала, шул үзенчә яшәргә тырыша, шул үзенчә эшләргә тырыша.
яз көне ничектер авыручыларга игътибар күбрәк иде шикелле. Анда бит инде теге авырыймы, авырмыймы барыбер хастаханәгә сала иделәр. Шундый карантинны гел тикшереп тора иделәр. Кешеләр урам өйдән теге кибеткә, аптекага чыккан кешеләрне сразу на штраф сала иделәр. Ә хәзер теләсәң ничек? Вот менә монсы башкаларга, әле авырмаган кешеләргә минем киңәшем димисең, менә моны истә тотырга кирәк. Синең белән һәрвакыт метродамы, автобустамы, подъездамы инде ковид положительный булган кеше булырга мөмкин бик җиңел. Ул анализ биргә барырга мөмкин, может, бәлки ул вообще эшкә һаман йөридер, чөнки мәсәлән, менә безнең күршеләр шикелле, бәлки ул бессимптомный белән авыручы кешедер, кем белә. То есть аны истә тотырга кирәк һәм үзеңнең иминлегең турында, сәламәтлегең турында үзеңә уйларга кирәк. Кызганычка каршы, бу сәламәтлекне саклау системасы әз генә дә эшләми. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без коронавирус юктырган Чулпан Хамидова һәм Венера Баһаутдинова белән әлеге зәхмәтне җиңү, аның белән көрәшү турында сөйләшәбез. Менә Чулпан, тагын сезгә соравым инде, сезнең балаларыгыз бар име? 2 бала һәм алар сезнең белән булды. Курку булмадымы? Безне больницага алып китсәләр, хастаханәгә алып китсәләр, ул балалар белән нәрсә булыр икән дигән. Һәм ул берәр ничек тәртипкә салынганмы? Әти-әнисен хастаханәгә салган очракта балаларны нишләтәләр? Алар бер яктан караганда шулай ук карантинда булырга тиешләр. Әти-әнигә дә җибәреп булмый, әби бабайга да җибәреп булмый. Андый нәрсәне сораштырмадыгызмы, белешмәдеңме үзең? Шунлыкта белешеп карадым, чөнки минем өчен кызык булай. Мин тыныч идем, чөнки иремнең хәле инде яхшырган иде шикелле, мин үзем авырый башлаганда. Сорап карамадым, интернетта эзләдем. Кайсыдыр очракта, әгәр дә, мәсәлән, әнисе авырый, әмма нык каты түгел, яны балалар белән бергә бер бокска салганнар. Кайсыдыр очракта туганнары белән сөйләшеп, балалар янына аның алар белән бергә карантинда булган инде. Булган шундый очрак ансы Тулы өлкәсендәме? Әтисе дә, әнисе дә, әбисе дә нык каты авырган балаларны опекага алып киткәннәр. 8 яшьлек һәм 12 яшьлек. Аларны интернат шикелле бер йортта, аерым бүлмәгә изоляциягә ябып куйганнар. Әти-әниләр хастаханәдән чыкканчы, балалар шунда булган. Әйтәм, куркыныч әйбер инде. Балалар бер үзе, тәүлекләп шунда, былай да әти-әниләр хастаханәдә нәрсә уйлаганнардыр, ничек үзләрен хис иткәннәрдер. Куркыныч. Әле бит ялгыз әниләр бар. Ярый, теге әтисе, әнисе булган бала, ул берсе авырса, икенчесе әйбәтрәк хәлдә булырга мөмкин. Әмма теге ялгыз әни булганда зур проблема. Кая куярга ул баланы. Азатлык радиосы, татарча подкаст. Венера, сез ни дигән анализ бар бит әле, ул антитела дип әйтәләр инде, антитәнчекләр анализы. Сез аны биреп карарга җыенасызмы соңрак? Ул берәр айдан гына барлыкка килә диләр бугай. Һәм вакцинага мөнәсәбәтегез нинди? Ясатыр идегезме? Антителага биреп карарга әлбәттә телим. Менә бер айдан гына икәнлеген белмидем әле. Мәгълүмат инде өчен рәхмәт. Мин инде иртәгә үк бармын дип уйлаган идем. Бер айдан гына дигән әйбер дөресме соң? Хәзер шуның хәтле күп фикерләр төрле. Берсе менә шундый булалар инде. Имеш тиз арада барлыкка килми, соңрак барлыкка килә. Сезнең бит инде 3 атна, 2 атна бардыр бит инде авырганыгызга. Инде минем 2 атна түгел инде, мин хәзер 3 атнадан артып китте инде хәзер минем. Менә шуңа. Күптән. Әлбәттә, алабызда эшләячәкбез, менә иремдә эшләячәк, мин дә эшләячәкмен. Бу бит инде беренче чиратта үзебез өчен дә кызык. Кызык та түгел инде ул, кирәк. Күпме дәрәҗәдә анда бит инде әйтәләр, имеш антитела яңадан бер кат заражаться ителмәүе беленә дип әйтәләр микән инде, анда мен үзем дә белеп торам нәрсә икәнен, шунда баргач аңлатырлар инде аны. Но аны ясатачакбыз без, Алла бирсә барыбер. Ясатачакбыз. Вакциналарга килгәндә, шәхсән мин үзем әйтә алмыйм. Менә мин бер кашан да гриппка каршы да вакцина эшләткәнем юк. Бер кашан да андай бер нәрсә эшләткәнем юк. Әгәр дә инде әйтәләр икән 100% бу эшләргә кирәк, 100% бу авырудан кутылдырачак дип әйткән чиракта, әлбәттә ясатачакбыз. Чөнки яңадан бер кат бу авыруны
Аллах Таала язмасын, күргә язмасын бер кешегә дә. Ничек кенә булса да, инде хәлсезлек тә бар, бүтән нәрсә бар. Ничек дип әйтим, оказывается, мин әле врачтан да сораган, нишләп менә хәтер начарлана дип. Чыннан да күп кешедән үземдә ишеттем, авырган кешеләрдән хәтер начарлана. Кемнеңдер колагы гел шаулап тора торган булып кала дип әйтте әле врач менә. Андый признагы да бар икән. Кемнеңдер желудочный трактка бик нык йогынты ясый начар яктан дип әйтәләр. Күп кешенең йөрәгенә бәрә дип әйтәләр инде. Бу бүтән органнарга да начар тәэсир итәдер дип уйлыйм. Чөнки менә уйлап карагыз әле, бер вирус кирде ди, ул менә борыннан тамакта гына яши дип әйтәләр бит инде берничә көн. Аннары ул төшеп китә сулыш органнары буйлап, аннары ул төшеп китә шу үпкәгә кергәчтен ул бит инде башка органнарга да керә дигән сүз. Ул бүтән организм буйлап йөри, ул канга тәэсир итә хәтта. Ул бит инде бүтән организмны агул дигән сүз. Мин үзем шулай дип уйлыйм аны инде. Мин күп укыдым инде ул әйбер турында. Башлар арта башлады аны укый. Ну кызганычка каршы без укып кына хәл ителә торган әйбер түгел. Без беренче алмыйбыз инде аны, ләкин икән исән сау теге лечиться ителеп исән сау кутылырга язсын бүтән кешегә дә. Кемнәрлектер, алар хәлгә күрмәсен бирүк. Сакланырга кирәк инде, сакланырга кирәк дип әйтүдә дөрес түгел дип әйтсәм дә инде менә мин мәсәлән сакланмыйча йөрмәдем, маска кидем мин һәр вакытта да, хәтта перчаткасын да кидем мин һәр вакытта, антисептик үзем белән йөри һәр вакытта да. Барыбер булдыра алганча сакланырга кирәктер инде һәм исәпкә алырга кирәк. Синең тирә-ягыңда булырга мөмкин авыручылар. Кеше беләсен ничек карый? Маска кирергә кирәк, имештер маска кирергә, масканы ияк астына элеп куялар да, әйтерсең ул маска хөкүмәт өчен кирәк кию, әйме? Ул бит инде иң беренче чиратта үзен саклау өчен кирәк. Эштә менә безнең телевидениедә теге мәҗбүри булды маскаларны кию, хәтта маска кимәгән чуракта штрафка кадәр булды. Шундый катгый булды ул әйбер. Мин моны хуплыйм, бу шулай кирәк, шулай булырга тиеш. Бик килешәм җитәкчелек белән. Һәм менә шул ук вакытта күп бергә эшләүчеләр арасында күрдем шундый ситуация, чыннан да менә шул иякләрен асып куйганнар да йөриләр. Ул бит инде безнең җитәкчелек өчен дә түгел, синең үзең өчен беренче. Күп кеше шулай автобусларда иякләрен асып куеп йөриләр икән. Мин үзем машинада йөргәч белмим, автобусларда шулай дип сөйлиләр инде. Автобуста кимиләр хәтта диләр. Ничек шуның хәтлек үз-үзеңне хөрмәт итмәү була икән ул, аңламыйм инде мин. Бүтән дөньясы белән килгән эпидемия бит инде. Хәтта менә мин үзем әйтәм бит, больницада хастаханәдә ятканда врачлар үзләре дә әйтеп торалар. Безнең эпидемияның пик вакыты бездә диләр. Яз көне булганы әле бу кадәр түгел иде диләр. Хәзер бик куркыныч һәм менә мин үзем врач авызыннан ишеткән сүзләрне әйтәм. Әйтә, яз көне булган авыручылар башка төрле булдылар. Аларның хәтта менә антибиотиклар белән ятып та яңадан соң берничә көннән соң ЭКТ ясарга киләләр. Инде ул ничектер үпкәдә бернинди топта калмый иде диләр, име? Хәзер ул бетми. Тора ди шунда, бетми. Мутантлашып беткән инде ул шир, нишләп беткән үзләре дә аңламыйлар. Инде ханың лечениесе дә башка төрле куялар дип әйтәләр. Мәсәлән, элек яз көне әйтелгән дарулар белән генә инде хәзер җиңеп булмый, инде башка төрле чараларын күрәләр дип әйтәләр менә. Дип әйтәләр ди врачлар шулай дип. Әле алар безнең белән сөйләшергә дә вакыт табалар, үзләре шунда авыруларны карыйлар, безнең белән параллель рәвештә сөйләшәләр дә, сорауларга да җавап бирәләр. Гимнастикалар ясарга, ничек итеп ясарга кирәклеген дә күрсәтеп чыгып китәләр врачлар үзләре. Кстати, миннән бер ни булсын әле. Кемнәр авырыйлар анда, кемнәр авырып терелгәннәр. Әле ул авырып та терелдем дигән сүз түгел. Әле ул 1-3 айлар дәвамында барып эшләргә кирәк, ныгытырга кирәк, иммун системасы бик нык какшы бит инде. Күп кешеләрнең бөтенләй югала дип әйтәләр, яңадан восстанавливаться кирәк. Обязательно дыхательная гимнастика ясарга кирәк. Менә кемнәр авырды, менә шуларга обязательно исләрендә калдырсыннар әле. Дыхательная гимнастика по Стрельниковой дигән. Стрельникова программа буенча гимнастика ясарга кирәк. Ул интернетта бар, YouTube'ка кирип таба аласыз. Көнгә 2 тапкыр иртә белән иртәнге ашка кадәр һәм кич белән эшләргә кирәк дип кушты врач. Менә шулай эшләргә кирәк, обязательно диде инде. Үпкәләрне эшләү рәвешен яхшыртырга инде физкультуралар ясарга кирәк. Көннәрнең үпкәләрендә поражение булган. Ул бит әле
яңадан ничек дип әйтәләр әле застой калмасын өчен кемнәр анда мөмкинлекләре бар, тормыш иптәшләренме, бәлки балаларынмы сорап үпкә тирәсенә массаж ясарга кушты инде врач. Массаж ясарга кирәк диде. Шул застойлар калмасын өчен чыгарырга кирәк дигел менә. Суккалап торырга кирәк. Аның шул массаж ниләре бар интернетта. Һәм инде һәм гимнастика. Менә мәктәптә безгә иртә белән чикип ясаталар иде гимнастикаларны, дыхательный путьлар өчен. Шундый гимнастика ясарга кушалар инде гел. Теге бик физический нагрузкалар булмаса да, хәлегездән килгәнчә ясарга кирәк, гел селкенергә кирәк диде инде. Һәм тагын бер киңәш. Менә мин үзем больницага икәнчегә катлык белмидем. Кемнәр авырый, бүгенге көндә шул начар авыру белән корсакта ятырга кирәк икән. Аркада ятмагыз берүк. Менә бу врачның киңәше. Алар больницада бер көндә бер кешегә дә аркада яткызмыйлар. Булдыра алганча, һәр вакытта да корсакта ятырга һәм мендәрне күкрәк астына куярга кирәк. Күкрәк өлеше, менә шу үпкәләр өлеше башка һәм сонга караганда өстәрәк торырга тиеш. Аңлатылдымы икән? Һәм или алай ятырга кыен булса, ян белән ятырга кирәк. Артка белән ятмагыз диделәр менә безгә. Ни өчен кирәк бу дип сорагач, үпкәгә кислород килү кими диделәр. Арка белән яткан чиракта. Һәм менә шул корсак белән яту көнгә 12 сәгать булырга тиеш. 12 сәгать корсак белән ятырга кирәк икән. Менә көннәр әле бу турыда белмейди, белсеннәр. Рәхмәт сезгә менә шушы киңәшләрегез өчен. Сез бит теге тере табиб күргән кеше диярсез менә шушы ниләр белән шундый шөгыльләнгән. Шулпан, сезнең вакцинага карата мөнәсәбәтегез ничек? Сез аны көтәсезме? Карап барасызмы? Әзрәк тикшереп барасызмы? Дигәндәй, күзәтеп барасызмы? Күзәтеп тә барам, яңа чыккан эзләнүләрнең нәтиҗәләрен дә укыйм. Чынлап та күп укыйм, чөнки безнекенә әлбәттә гомумән ышанмыйм. Чөнки ул теге доказательная медицина дигән әйбер бар бит инде, әйме? Шундый чын фәнни медицинаның критерийларына әзгенә дә туры килмәде, аларның бу вакцинаны тикшерү. Башка илләрнең вакциналары белән дә проблемалар күп әле. Менә соңгы бер эзләнү, аны кичә генә бастырдылар. Анда бер проблема бар. Ул проблема спутникка да әлбәттә кагыла. Безнең Россиянең вакцинасына да. Һәм тагын берничә менә Англиядә ясалганы, тагын бер-ике илдә. Алар, мәсәлән, ул соңгы эзләнү буенча шушы 3-4 вакцинада кулланылган бер компонент, ул AD4 дип аталамысы. Ул компонент ВИЧ-ка каршы булган вакциналарда да кулланылган иде. Ул вакцина уңышсыз булды һәм нәтиҗәдә аның эзләнүнең нәтиҗәсе буларак шундый сүзләр әйтелгән иде. Ул ВИЧ-ка каршы сакламый, әмма ВИЧ белән авыру ихтималын арттыра гына дигәннәр. Һәм бу очракта да шулай әйтәләр. Менә бу компонентны кулланган вакциналар күп очракта ВИЧ-ның йоктыру ихтималын арттырырга мөмкин диделәр. Монда куркынычлар чынлап та күп. Шуңа күрә әлегә ниндидер өметле хәбәрләр ишеткәнем, укыганым юк. Шуңа күрә әлегә күзәтеп барабыз инде. Нәтиҗәдә, без хәзер авырдык та антителаларга анализлар биреп, берәндәй иммунитет булдырдык дип өметләнәм. Вакцинага өметем бик аз, чөнки беләбез бит инде бу типтагы вирусларга каршы ничә 15 ел инде вакциналар ясамакчы булалар, нидер уңышка ирешкәннәре юк. Аннан соң без беләбез инде грипп белән ничек безнең хәл. Грипп елда алмашына, штамнар алмашына, аннан соң грипптан вакцинация ясау белән күп кеше гомердә грипп белән авырмадым ди, ясаттым да һәр бу елны авырдым. Шуңа күрә бу тип вируслар белән чынлап та ничектер чын яхшы нәтиҗәгә өметләнү бик урынлы түгел дип уйлыйм. Шуңа күрә саклану гына инде.
сокланырга һәм белеп торырга кирәк. Бу ширнең барлыгын, аның ни дәрәҗәдә авыр узарга мөмкинлеген. Күп очракта бу шир белән кеше ялгызы кала. Бигрәк тә медицина дәрәҗәсе югары булмаган авылларда, районнарда, кичкенә шәһәрләрдә анда вазгыять катлаулырак та булырга мөмкин. Шуңа күрә, ханымнар, зур рәхмәт сезгә үз тәҗрибәгез белән уртаклашуыгыз һәм киңәшләрегез өчен. Азатлык радиосының бүгенге подкастында коронавирус юктырып, аннан инде тернәкләнеп килүче Казаннан Шулпан Хамидова һәм Венера Баһаутдинова булды. Сау булыгыз. Барыгызга да сәламәтлек телим. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Авырмагыз берегездә. Азатлык радиосының татарча подкастын сез azatlyk.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык аккаунтларында, Яндекс.Музыка, SoundCloud, Spotify платформаларында тыңлый аласыз.